Эфирден олықлар вақытта студияда Олсын Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Хәзерге вакытта хукукка каршы эшчәнлекнең барлык шартларын, шулай ук җинаять кылуда катнашкан башка затларны ачыклауга юнәлдерелгән чаралар күрелә. Улын табарга вәгъдә итә. Әлмәттә яшәүче ханым 36 меңнән артык акча югалта. Татарстанские женщины – настоящие лидеры во всех сферах. При вашем активном участии формируется культура, развивается образование и наука. Язның беренче бәйрәме. Әлмәттә гүзәл затларны хөрмәтләп, тантаналы чара узды. Оныкларың белән, балаларың белән тыныч тормышта ишелтә яшәргә сирләмәбез, сені бик яратабыз. Фидакар хезмәт үрнәге. Азнакайлы тыл һәм хезмәт ветераны Хидая апалы Тайфуллинага 99 яшь тулды. Полиция хезмәткәрләре кайнар издән карак тоткарлаганнар. Зыян күрүче ватан сакчысының әнисе. Бу хакта безгә Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча матбугат хезмәте хәбәр итте. Безгә килгән мәгълүмат буенча кулга алынган 48 яшьлек ир-ат Кузай авылында яшәүче булып чыккан. Эшнең ничкәлекләре турында хәбәрчебез Алса Әхмәтҗанов материалында. Узган елның октябрь айында Әлмәттә яшәүче ханымның хәрби операция зонасында булган улы белән элемтәсе югала. Шул вакытта аның тормышында бер таныш кеше пәйда була. Ул аңа аның улын кире өйгә кайтару өчен барысын да эшлим дип вәгъдә бирә. Шуннан бу хатыннан әлеге ир-ат күп акчалар ала башлый. Зыян күрүче аңа башка шәһәргә барып кайту өчен башта 3000 сум акча бирә. Икенче көнне ир-ат кабат килеп Ростовка барырга кирәклеген әйтә. Һәм хатын-кыз аңа тагын 8000 сум күчерә. Берничә көннән ул улы белән очрашырга мөмкин булуын хәбәр итә. Ләкин ул өйгә кайтып җитәр өчен Казанның федераль куркынычсызлык хезмәтенә барырга кирәк дип хәбәр итә. Хатын аңа тагын 25000 сум акча бирә. Алдау схемасы 2025 елның ноябрь ахырында ачыклана. Хатын-кызны хәрби комиссариатка улының хәбәрсез югалганлыгын тану турында рәсми хәбәр тапшыру өчен чакыра. Шул мезгилдә хатын үзен алданганын аңлый һәм полициягә гариза яза. Оператив эзләү чаралары барышында шикләнүче кулга алына. Ул Кузай авылында яшәүче ир-ат. Гаепләнүче гаебен тулысынча таный. Әлмәт Ичке эшләр идарәсенең тикшерү бүлеге Россия Федерациясе Җинаятлар кодексының 159 маддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Фигурантка карата читкә китмәү һәм тиешле тәртип турында язылу рәвешендә чик кую чарасы сайланды. Хәзерге вакытта хукукка каршы эшчәнлекнең барлык шартларын, шулай ук җинаять кылуда катнашкан башка затларны ачыклауга юнәлдерелгән чаралар күрелә. Полиция тагын бер тапкыр искәртеп үтә, махсус хәрби операциядә катнашучыларны эзләү һәм хезмәт итү белән бәйле мәсьәләләр рәсми ведомстволар, оборона министрлыгы һәм хәрби комиссариатлар аша гына хәл ителә. Танышлар аша теләсә нинди мәсьәләне чишү тәкъдиме алдауның беренче билгесе була. Алса Әхмәтҗанов, Олег Павлов, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай урман хуҗалыгы һәм урманчылыгы хезмәт коллективларының 2025 елдагы эш йомгакларына, шулай ук 2026 елның янгын куркынычы янаган чорына һәм урман культуралары сезонына әзерлек бурычларына багышланган киңәйтелгән утырышы узды. Чарадагы кунак Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министрының беренче урынбасары Илгизәр Зарипов һәм Азнакай муниципаль районы башлыгы урынбасары Айдар Хәлиуллин. Киңәшмә барышында узган елдагы урман хуҗалыгы учреждениеләре эшчәнлегенең күрсәткечләре җентекләп тикшерелде. Утырышта катнашучыларның аерым игътибары техниканың һәм шәхси составның алдагы янгын куркынычы янаган сезонга әзерлеге, урман торгызу буенча планнарның үтәлеше һәм 2026 елга урман культуралары запасын формалаштыру мәсьәләләренә юнәлдерелде. Җитәкчеләр чыгышыннан күренгәнчә, Азнакай районында урманнар 46 мең гектар мәйданны били. Татарстанның чиста урманнары республика акциясе кысаларында урманнарда уңайлы санитар-экологик хәл булдыруга һәм халыкның экологик культурасын формалаштыруга юнәлдерелгән чаралар даими үткәрелә. Урманнар мөһим саклагыч, су саклау, икътисади һәм социаль функцияләрне башкара, төбәкнең экологик балансын саклауда катнаша. Урманны саклау һәр кешенең бурычы һәм җаваплылыгы дип искәртте чыгыш ясаучылар. Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министрының беренче урынбасары Илгизәр Зарипов якынлашып килүче чорга өстенлекле бурычларны билгеләп үтте. Ул янгынга каршы куркынычсызлык чараларын көчәйтүгә һәм башкарыла торган урман торгызу эшләренең сыйфатына аерым басым ясады. Мы сегодня подвели определенные итоги
Бүген без Азнакай урман хуҗалыгы һәм урманчылыгы эшчәнлегенең кайбер нәтиҗәләрен ясадык. Без зур канәгатьләнү белән билгеләп үтәбез. Экологик иминлек милли проекты кысаларындагы барлык күрсәткечләр дә агымдагы елда үтәләчәк. 2025 елга район территориясендә урманчылык һәм урман хуҗалыгы алдына куелган барлык бурычлар 100% күләмендә үтәлгән. Бу урман культураларын утырту күләме, агач әзерләү күләме. Барлык күрсәткечләрдә бурычлар күләме дә үтәлгән. Все поставленные задачи и плановые показатели и объемы выполнены. Илгизәр Зарипов билгеләп үткәнчә, агымдагы елдан экологик иминлек дип аталган яңа милли проект эшләп килә. Ул якындагы 6 елга исәпләнгән. В реализацию этого национального проекта Бу милли проектны гамәлгә ашыруда Азнакай районы территориясе буенча урманчылык һәм урман хуҗалыгы шулай ук катнаша. Бу урманнарны кисү һәм яңа урманнар булдыру балансын тәэмин итү буенча коллектив хезмәт. Без кисеп алу күләменнән күпкә артыграк утыртабыз. Шуңа күрә без приоритет итеп урманнарның экологик потенциалын күтәрүне, урманнарны яшәртүне, яңа буын урманнары булдыруны, иске агачларны киметүне, аларның янгын куркынычсызлыгын киметүне билгелибез. Бу чараларның барысы да шул исәптән Азнакай районы территориясендә урманнарның төп документы Татарстан Республикасының Урман кодексы һәм урман планы таләп иткәнчә, аларның өзлексез һәм төгәлләнгән файдаланылуын тәэмин итүгә исәпләнгән. как того требует основной, наверное, лесной документ, лесной кодекс. Утырыш йомгаклары буенча 2026 ел сезоннарына әзерлекнең конкрет чаралар планы билгеләнде һәм төбәктә урман тармагын үстерү юллары күрсәтелде. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан Нефтче мәдәният сарайында яз бәйрәменә багышланган тантаналы чара узды. Бәйрәмгә килүче гүзәл затларны жанлы инструменталь музыка каршы алды. Истәлеккә фотога төшү өчен матур зоналар булдырылган. Кунаклар өчен фуршет оештырылган иде. Хатын-кызның күңеленә бөтен җиһан сыйган. Хатын-кыз булдыра алмаган бер генә эштә дөньяда юк дип белгечләр. Бүген Әлмәттә гүзәл хатын-кызларыбызны хөрмәтләр һәм бу җырлар, бу биюләр бары алар хөрмәтенә яңгырый. елның 1 мартына алынган рәсми мәгълүматларга караганда, Әлмәттә 88261 хатын-кыз яши. Бу барлык әлмәтлеләрнең 55,71% тәшкил итә. Гүзәл затлар арасында төрле өлкәләрдә күренекле шәхесләр бар. Бу хакта котлау чыгышында җир һәм милек мөнәсәбәтләре министры Фәнил Әхлиуллин да ассызыклады. Татарстанские женщины – настоящие лидеры во всех сферах. Татарстан хатын-кызлары барлык өлкәләрдә дә чын лидерлар. Сезнең актив катнашуыгызда мәдәният формалаша, мәгариф һәм фән үсә, дәүләт идарәсе ныгый, сәнгать һәм авыл хуҗалыгы үсә. Хөкүмәт вәкиле буларак билгеләп үтәм. Бүген республикада дәүләт һәм муниципаль идарә өлкәсендәге уңышлы эшчәнлекне кадерле хатын-кызларыбызның иҗади катнашынан башка күз алдына китерү мөмкин түгел. Государственного и муниципального управления в республике бездеятельного творческого участия наших дорогих женщин. Район башлыгы Гүзәл Хәбетдинова исеменнән катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов тәбрик итте. Ул үз хезмәтләре белән лаеклы дәрәҗәгә эрешкән хатын-кызларга мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырды. Бүләкләнүчеләр арасында ел хатын-кызы, ел ираты, хатын-кыз карашы бәйгесенең муниципаль этап җиңүчеләре Разия Галиева, Наиля Аль-Аюби, Настя Бабулова, Анастасия Нитяева, Римма Тюрина. Кичә вокаль, инструменталь һәм хореографик коллективлар катнашындагы зур концерт программасы белән үрелеп барды. Редифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хатын-кыз фидакар хезмәт үрнәге. Азнакайлы тыл һәм хезмәт ветераны Хидая Апалы Тыйфуллинага 99 яшь тулды. Гасырга якын гомерен юлын үткән Хидая Зәки кызы Азнакай районы Зур Сукаиш авылында күп балалы гаиләдә туып үсә. Яшьлек еллары авыр сугыш елларына туры килә аның. Бик иртә эшкә чыга. Колхозда да эшли, урман кисүгә дә йөри. Кырыс дөнья еламаска, бирешмәскә өйрәтә. Авылның ак әбисен котларга район җитәкчелеге, туганнары, якыннары, авылдашлары җыйналган иде. Ходай Тәгалә сине исәнлектән аермасын, бер үк үз аягың белән йөр. Оныкларың белән
Balaların bile tanıştırmışlar. İşte söyleşerlersin, sirleme, biz seni bir yaratabız. Хидая апа Латифуллина тормыш иптәше Җәмил ага белән 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Ни кызганыч, 2 улы инде бакыйлыкка күчкән. Моннан 44 ел элек Җәмил абый үзе дә гүриясе булган. Бүген таянычлары 2 кызы Айсылу белән Миңсылу, онык-оныкчыклары кияүләре. Барысында контрольдә действительно без аңа кыймаларын, үйләрне яңартып бирдек инде. Озын гомер иясен тәбрикләп, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләчев изге теләкләрен җиткерде. Чын күңелдән котлыйм. Нәрсә әйтергә кирәк? Аллаһ Тәгалә исәнлеген, саулыгын бирсен. Ул инде Сукайышта яшәгәндә дә миңа калса инде ул бер менә ныклы, шушылай ныклы тотканы тота торган, бөтен нәселне барлап тора торган бер апай бит инде ул. Алар тормышның иң авыр вакытында яшәгән кешеләр инде менә. Җитәкче белдерүенчә, бүген районда сугыш чорында яшәгән һәр ветеранның тарихы барлана. Аларның биографиясе музейда электрон вариантка кертелә. Һәм әлбәттә, аларның гомер бәйрәмнәре игътибар үзәгендә хөрмәт белән үтә. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Оларның уртак язы ямлы җәйләрне узып, моңсу көздәргә җиткерә. Бергә узган уртак тормыш юлы уртак иҗатка да әверелә. Язгы сезонга старт биреп, Әлмәт картиналар галереясендә СССРның рәссамнар берлеге әгъзалары Анатолий Юдин һәм Тамара Самойлованың күргәзмәсе ачылды. Аны Анатолий Ивановичның тууына 100 ел тулуга һәм Тамара Ивановнаның 85 яшенә багышладылар. Татарстан Республикасы атказанган сәнгать эшлеклесе, Советлар Союзы рәссамнар берлеге әгъзасы, Шамил Бекшурин исемендәге премия лауреаты булган Тамара Самойлова 1940 елның 10 июлендә Калинин өлкәсе Кимра шәһәрендә туа. 64 елда Иванова сәнгать педагогия училищесын тәмамлый. Анатолий Иванович Юзин белән алар инде шактый тормыш һәм иҗат тәҗрибәләре туплаган чакта танышалар. Бу очрашу ике билгеле рәссамны уртак сугмактан алып китә. Но он для меня мастер, мне все нравится, что он делает. Ул минем өчен остаз. Миңа аның эшләренең барысы да ошый. Мин ул язган автопортретларны гына санадым, меңнән артык тормагайым. Ул минем өчен үрнәк, кумир. Менә аның белән без Репин исемендәге иҗат дачасына Вышний Волчука йөршердек. Анда академия бетермичә генә дә барысына да өйрәнергә мөмкин. Анда мин 3 тапкыр булдым һәм иң яхшы хезмәтләремне шунда яздым. Вот я раза 3 была там, и все лучше я сделала там. Ике рәссамның да иҗаты арсеналында туган табигатьнең лирик пейзажлары, ачык натюрмортлары, кеше шәхесенең катлаулы дөньясына үткән характеры, тирән үтеп керү белән җәлеп итүче тере, төгәл күзәтүләр белән тулы портретлары бар. С семьей Юдиных, Самойловых, знаком давно. Юдин Самойлова гаиләсе белән күптән таныш. Алар мине беренче тапкыр беренче көнне үз остаханәләренә чакырдылар. Менә шундый ышаныч. Тамара Ивановна мөгаен бу төбәктә иң яхшы рәссамдыр. Көньяк көнчыгышта иң көчле рәссамдыр. Зур профессионал. Если не скажу, самый лучший, наверное, художник в этом регионе, сильнейший художник. Юго-Восток. Да, Юго-Восток, да. Большой профессионал. Творчество Тамары Ивановны, оно было связано с Юдиным. Тамара Ивановнаның иҗаты Юдин белән бәйле. Юдин СССРның атказанган рәссамы һәм ул үз әсәрләрен аның йокытысында язган. Бу гаилә безнең көньяк көнчыгыш өчен зур әһәмияткә ия. Тасвирланган әсәрләр географик яктан зур әһәмияткә ия. Большой значимости для нашего Юго-Востока, где произведения, которые описывались, это большую значимость имеет географическую. Күргәзмә ачылышына рәссамнарның каләмдәшләре, дуслары, аларның иҗатын сөючеләр килгән иде. Ирле хатынлы Анатолий Иванович Юдин һәм Самойлова Татьяна Ивановнаның шәхси күргәзмәсе Әлмәт картиналар галереясендә 2 апрельгә чаклы эшләячәк. Биредә аларның төрле елларда язылган картиналары урнаштырылган. Радифан Гуманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Язгы бәйрәм алдыннан Әлмәт хатын-кызларын Сәламәтлек паркында да тәбрик иттеләр. Чараны калабызның яшүсмерләр клублары оештырды. Сәламәтлек паркына ял итәргә килүчеләр яки узып кына баручыларны да бүген менә шушындый гадәте булмаган бәйрәм каршы алды. Биредә музыка уйны, җырлар башкарыла, остаханәләр бара һәм шул ук вакытта һәрбер туташ вә хадимнарны менә шушындый бәләкәй үз кулларына ясалган бүләкләр белән каршы алалар. Әмира Шакирова паркта чыгыш ясаучыларның берсе. Ул инде 9 ел вокал белән шөгыльләнә. Бу чарага теләп килгән, чөнки бер очрашу, бер гомер ди ул.
Это вот какое-то тепло все равно такое вот, ну, не знаю, вот как мне кажется, все-таки важно периодически вот так собираться. Бәйрәмне оештыручылар калабызның берничә яшь үсмерләр клубы, Метеор, Заря, Электрон, Ракета һәм Авангард клубларына, Креатив процесслар фабрикасы яшьләр үзәге һәм 2-нче территориаль иҗтимагый совет теләктәшлек белдерә. Те идеи, значит, приходят у нас в Центре содействия молодежи. Чараларны ничек, кайда, кайчан оештырубызны бергәләп хәл итәбез. Педагоглар, белгечләр үз тәкъдимнәре белән чыга. Это все коллективы, как, какими силами мы будем организовывать мероприятия. Чара барышында остаханәләрдә олысы кешесе якыннарына үз куллары белән котлаулар әзерләде. Шулай ук шәй өстәле дә эшләп торды. Авангард клубы иратлары узып баручыларны котлаулары белән сөендерде. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tamaşaçılarımız, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтеріне кіріп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгінгі чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.